Исәнмесез. Татарстанның инвестицион үсеш агентлыгы җитәкчесе Талия Миңнуллина киемнәре белән шаккат торуын дәвам итә. Моңарчы ул гарәп илләрендәге очрашуларда менә шушылай киенә иде. Пандемия башлангач, үзенчәлекле битлек киеп куйды. Шушы көннәрдә Дәүләт Думасы депутаты Рауил Хоснуллин белән эшлекле очрашуда долларлар рәсемнәре төшкән күлмәктән киелгән. Талия Миңнуллина җитәкләгән инвестицион үсеш агентлыгы республикабызга чит илләрдән инвестицияләр, ягъни зур акчалар кайтару белән мәшгуль. Карап торам да шушы күлмәккә шатланып куям. Инвестицияләр исән-сау гына килеп җиткән. Акча күп. Чубайс әйтмешли, ну вот просто совсем күп. У нас очень много денег. Их просто вот совсем много. Бу көннәрдә Илон Маскның ракета җибәрүен карап, шул турыда бәхәсләшеп, берсе Американы мактап, икенчесе Россияны яклап, күпләр үзләре үк космоска очып китәрдәй булды. Җиргә төшегез җәмәгать. Әнә илебездә яңа төр лифтлар ясый башлаганнар. Алар өскә менгәндә Гагарин тавышы белән "Поехали" дип әйтәчәкләр ди. Бу шаяру түгел. Ну, поехали, да. Татарстанга урнаштырсалар, безгә бу лифтларны татарчага тәрҗемә итү мишәйт итмәс иде. Әйтик булай дисең, киттек, яки әйдә җайлап. Соңыннан гына белдем, бу лифтларны Роскосмос корпорациясенә кергән завод эшләячәк икән. Илон Маск ракетасына җавап булган ич бу. Я, моңа ни әйтерсең, Илон Маск? Җәй җитү белән барыгызны да. Бакчаларыгызда тәртипме, корт басмаганмы, суларыгыз бармы? Менә безләрдән сезләргә берничә лайфхак. Тышкан җафалыймы, агуларга ашыкмагыз. Это же не наш метод. Бер генә кимерүче дә үлмәячәк. Сезгә бары тик чиләк, җим һәм бәйрәм шары кирәк булыр. Бәйрәм белән тышканнар. Пох! Кошлар белән көрәшкә карашкы чыга. Әмма гадәти карашкыдан куркып торырга кошлар да бит дурак түгел. Бераз креатив кирәк монда. Менә мондый карашкы эшләп куйсагыз, кошлар гына түгел, күршләрегез качып бетәргә мөмкин. Ә монысы Илназ Бахтан ноу-хау. Тавыкларга кычытканнан витаминлы салат ясау өчен бакча блендеры. Тик озак файдалана алмас мөгаен. Чөнки әнә хатыны да күз салды бит әле. Винегрет турарга шәп ди. Bu vinegret salatlarını yaxshi